Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучым дуслар. Эфирда кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Инде сез, әлбәттә, февраль айының иң шәп матур җырларын көтәсездер. Алар, әлбәттә, сездән яхшы матур бәя көтә. Димәк, кичектермичә башлыйк. Инде февральнең беренче атнасында сез иртән, көндез, кич Болгар радиосы дулкыннары аша кайнар хитта катнашучы җырларны елда да, иде дә, эштә дә тыңлый алдыгыз. Инде бүген бөтенесендә без унысын бергә җыйдык һәм аларны тәкъдим итәргә әзер. Турыдан-туры эфирда без бүген бергәләшеп атнаның иң шәп, иң матур җырын билгеләячәкбез. Иң элек, әлбәттә, әйдәгез әле җырларга тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерим. Һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм тапшыру барышында сез әлеге номерларны телефоннарыннан җыеп тавыш бирә аласыз. Онытмагыз, дуслар, сезнең һәрбер тавышыгыз алтынга тиң һәм әгәр дә сезгә җыр бик ошый икән, сез нәкъ менә шул яраткан җырыгыз өчен нәкъ менә бүген көрәшергә тиешсездә. Әйдәгез бергәләшеп башлыйк әле. Узган атнада беренче урында Айбитовлар гаиләсе булган иде. Һәм инде нәкъ менә шушы бәйрәмнәрен, шушы уңышларын алар кабатласын өчен сез инде бүген тагын да тырышырга тиеш булачаксыз. Дуслар, Айбитовлар турында кызыклы фактлар сөйләп үтим әле. Яшь гаилә Мәскәүгә зур матур концерт белән җыеналар һәм бик каты әзерлек бара. Һәм шуны да әйтергә кирәк, аларның туйлары илебезнең иң төп сәхнәсендә яңгыраячак дигән сүз. Тамашачыда шулай да тагын бер сорау кала. Гөлсирин Айбитов фамилиясын алды микән, юк микән? Әлбәттә, без моңа да ачыклык керттек. Гөлсирин паспортта Айбитова фамилиясын алган, менә сәхнәдә ул инде Абдуллина фамилиясында калачак. Ләкин бу Болгар радиосының милли музыка премиясын алуга берничек тә йогынты ясамый. Димәк, дуслар, җырга күчәбез. Азат Айбитов, Гөлсирин Абдуллина, икәү исемле җырлары. Сәмс. Безне берәйбер борчый. Без исем таба алмыйбыз. Әйт, үз исемеңне. Менә мин шундый тәкъдим. Гомер буе кеше көләчәк шул исемнән. Кызларский. Әле генә сыман, исләремдә һаман, син дип хыялланып йөргәнем. Түгел берәүне дә, бары сине генә, ярый әле күргән күзләрем. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрне аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлава. Минем күңелемне, бөтен серләремне, берсен генә аңлый белүче. Булмастыр ул бүтән, сине шулай иркәм, минем кебек өзелеп сөюче. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрне аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлава. Әйрәкләр яна, узакта бара, безнең вәгъдәләрне аклары. Нинди юлы бәхет, икәү җитәкләшеп, гомер юлы буйлап атлава. Гомеремә Тәүге сөюемдә, соңгысы да бары син генә.
rahmatlarım yağsın üzerine. Eyrekler yanar Uzata bara Bizni vaqtlarning oqlari Ninjulu baxit Gavji taklashi G'umr yo'li bo'yi oqlava Eyreklar yanar Uzata bara Bizni vaqtlarning oqlari Ninjulu baxit Gavji taklashi G'umr yo'li bo'yi oqlava Ninjulu baxit Gavji taklashi G'umr yo'li bo'yi oqlava Bu isimni siz bari tek ikkigizgina o'ylab topiradiz. Ikkigizgina. Bari tek ikkov. İkev? Икеу. İkev. Икеу һәм нәкъ менә икеу бергәләшеп алар шушы минутларга 180-нән артык тавыш җыя алды. Тапшырубыз башланып кына китте, дуслар. Шуңа күрә алга таба да сез Әбитовларның җырына икеу дип исемләнгән җырны әле күп итеп тавышлар йоллый алачаксыз. Vitalyagapov.ru Җырчыбызның шәхси сайты барлыгын белә идегезме? Белмәсәгез, кирип карагыз әле. Әлеге сайттан аның тормышына кагылышлы бик кызыклы фактлар урын алган. Менә мәсәлән, аның хәйриячелек белән шөгыльләнгәнен белә идегезме? Менә 91 елларда мебель кибете булганын, татар эстрадасында ул беренче тапкыр нинди җыр башкарды? Нәкъ менә шушындый кызыклы вакыйгалар анда урын алганды. Әлбәттә, башка кызыклы мәгълүматны да сез инде анда таба алачаксыз. Шулай итеп, Виталий Агапов Болгар радиосының милли музыка премиясына дәгъва кыла. Сынга калдым исемле җыр бүген ничә тавыш яр икән? İzledim tapmadım senin gibi kimin güzel çeşkelerini şiir yüzünden Sina kaydım irkem talabana boşu yetişmedim sonuna kaladım mihir Sina kaydım Talabana boşum yetişmedim sonuna kaladım Әхсән абый, Зөһрәнең хәлләре ничек соң? Ул иртәгә кияүгә чыга. Yetişmedim irken bəyələgənsin sin Taramış yollarını başqa bilən Sayıdıb qayınlarda süyənib yıladın Sirlərimini bana söylədim Sayıdıb qayınlarda süyənib yıladın Sirlərimini bana söylədim Yaşlarını sürdü, ulağa şeşke tuttu Sizini kutlarga deyip toyga kildi Güzellerini de senin mağısı oldular Baya gitti şayanı şakalara Güzellerini de senin mağısı oldular Baya gitti şayanı şakalara İzledim, kopmadım
Senin gibi güzel çeşkelerini jir yüzünden güzellerini de senin soğuklar baya gitti şayanı şokalara güzellerini de senin soğuklar baya gitti şayanı şokalara baya gitti şayanı şokalara. Алға таба дәвам итәбез, дуслар. Исегезгә төшерәм, без турыдан-туры эфирда эшлибез һәм әгәр дә сезгә Виталий Агаповның җыры ошаса, сез тау да күбрәк тавышлар юллап җибәрә аласыз. Татар эстрадасында туган көннәргә багышланган җырлар бик күп дисәм, бер дә ялгыш булмас. Ә менә кыш айларында туучылар өчен җырлары юк дәрәҗәсендә. Шуның эчендә Дилә Нигъматуллина җырны сайлаганда бер дә ялгышмаган. Һәм инде әлеге җыр тиз арада популярлык казанды дисәк, бик дөрес булыр шикелле. Әгәр дә сорасагыз, Дилә кайчан үзе туган диеп, юк, кыш кызы түгел, аның туган көне 26 майда. Ә менә бүләкләрне ул үзе сорап алырга ярата икән. Без исә сездән тавышлар сорап алабыз. Ап-ак карлар дип атала Дилә Нигъматуллинаның җыры. Инде кыш айларында туучылар айруча күп итеп тавышлар еллар әле. Кадерле кызыбыз, сине 35 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт, әти-әни. 35 яшьлек юбилей. Безнең традиция. Былай булмый бит инде. Җыен әйдә киттек. Анда егетләр дә була. Әйдә. Kızlar rahmetler iyi olsun indi. Prямо топ-топ. Boy kiyevler sizge bәхетләр көбәйттермәй. Матерләр, сиверләр, матерләр. Ниләрем, маскиларым. Жыртылып бетте. Апа, сез Ләйсән Махмутовага ошагансыз икән. Кит, барсы да шулай диләр. Барсы да шулай бутыйлар мине, бутыйлар. Әйдә, поехали, әйдә. Барасы юллар бар, әйдә.
Шулай итеп, дуслар, без рекламага кадәр Дилә Нигъматуллина башкаруындагы «Аппак карлар» исемле туган көннәргә багышланган җырны тыңлап үткән идек. Әйткәнемчә, әлеге җыр бик күпләргә хуш килде. Һәм инде бу минутларга 150дән артык тавыш җыя алды безнең Дилә Нигъматуллина. Әлбәттә, алга таба да сездән күп итеп тавышлар көтеп калабыз. Сез Марат Шәйбәковның өр яңа җырын ишеттегезме әле? Насыйп булдык әллә кемнәргә исемле җыр күпләрнең күңеленә хуш килде дисәм, бер дә ялгыш булмас. Ә менә аның клибын сез күрә алдыгызмы? Дуслар, тамашачыда бик күп сораулар уята алган әлеге клип ни өчен әле улы яшьтәге ир-ат яшь кызга гашыйк булган. Марат Шәйбәков әлбәттә безгә ачыклык та кертә алды. Анда бит «Соңладым үзлеп яратырга» дигән сүзләр бар. Һәм инде клиптә нәкъ менә шушының подтексты астында төшерелгән дисәк, бер дә ялгыш булмас. Инде ашыгып, әллә кемнәрне сайлый күрмәгез һәм тормышыгызны боза күрмәгез дип әйтергә тели Марат Шәйбәков. Инде җырга һәм клипка күчәбез. Тагын бер кат диккать белән карагыз әле. Яшен кебек итеп, әле генә нигә күрендең? Тибрәндереп күңел кылларыма, гөл чәчәкләр булып үрелдең. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Юк дим үзем үзгәләнәм, сиңа алып китә уйларым. Бүтәнне мин сайлар идемме соң? Белгән булсам, дөньяда син барым. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Төшкә керәсею, гомерләр уза ашкынып. Тик хыянәт минем өчен түгел, газаплама зинһар чакырып. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә. Соңладым бит өзелеп яратырга, соңга калдым мин дә сөяргә. Үтә гомер, үтә күңелләрне насыйп булды әллә кемнәргә.
Мурат Шейбаковны да тыңлап үттек, дуслар, һәм инде аңа 60-ка якын тавыш килеп иреште. Әгәр дә бу җыр чыннан да сезгә ошый икән, тагын да күбрәк тавышлар юллагыз. Инде аның телефон номерын, шәхси номерын сез инде язып алгансыздыр дип ышанып калабыз. Алга таба дәвам итигәле. Алия Карачуринаға соңгы вакытларда бик еш бирелә торган сорау. Нинди дип беләсез? Күптән түгел генә югары уку йортын төгәлләгән кызга, менә укып бетердең инде, кайчан кияүгә чыгасың дип еш кына сорау бирәләр икән. Вакыты җитмәде, вакыты сукмаган әле дип җавап биргә ярата андый очракта Алия. Гомумән дә аның әле бит кияү кайгысы түгел башында. Ул көне-төн репетицияләрдә югала, чөнки бик тиздән аның сольный концерты дөнья күрәчәк. Бик борчыла һәм әлбәттә инде бик көчле әзерлек эшләре дәвам итә. Үкенмим үткәннәргә исемле җыры кайнар хиттан бүген ул беренче була алырмы? Сездән тора. Алия Карачурина матурлыгы бар, шибәрлеге бар, яшьлеге бар һәм әлбәттә матур җырлары да бар. Һәм әгәр дә сезгә аның җырлавы ошый икән һәм үкенмим үкеннәргә исемле җыр ошый икән, сез инде аеруча да күп итеп тавышлар юллап кала аласыз. Дуслар, һәрберебезнең начар гадәте бар дисәм, бер дә ялгыш булмас. Миндә дә бар инде ул, сездә дә бардыр инде ул. Ә менә Азат Алсу Фазлыевлар соңгы вакытларда еш кына кирәк җиргә сыңа калып йөриләр икән. Әйтәләр бит, яши ир белән хатын бер-берсенә ошый башлый дип. Менә миңа шунсы кызык.
Кайсысы беренче булып соңга кала башлады микән? Белмим инде, дуслар, бәлки хатын-кызлар шундук, әлбәттә, хатын-кыз дип җавап бирер, ә инде иратлар юк инде. Ират соңга кала башлагандыр дип әйтерләр. Кыскасы, сүзем шул, иң мөһиме, сез соңга кала күрмәгез. Кайнар хитта аларның сөйләрем синең өчен исемле җырлар яңгырый. Әлеге җырның үзенең фанатлары бар, шуңа күрә беләм инде алар тавышларны менә булай итеп кенә калдырмаслар. Бу минутларда бездәгә инде 30-га якын тавыш килеп иреште, ләкин әле ярты сәгать вакытыбыз бар һәм инде сез алга таба тавышлар юллап кала алачаксыз. Икенче атнага, дуслар, гашыйклар көне, сез дә мәхәббәтегезгә инде бүләкләр дә әзерли башлагансыздар. Менә шулай Болгар радиосы да сезгә матур гына бәйге игълан итте һәм сез bulgar.radio.bitirshek.mail.ru электрон сайтына почтасына сез инде мәхәббәт турындагы фотоларны юллап җибәрә аласыз. Бүләккә ышанасызмы, юкмы, ресторанда 2 кишлек кичкә ашка чакыру. Менә шулай итеп инде, дуслар, сездән шуша электрон адресына без мәхәббәт фотоларыгызны көтеп калабыз.
Сіз білесіз мекен, Мурат Гайсин бірінші тапқыр 5 ешінде ғашық болған. Балалар бақшасында бек матур шебер бір қыз болған. Бек қаты оралашқандар, хәтті қонаққа да ерішкенлер. Ярый достлар, инде Мурат Гайсинның мәхәббәт тарихын икенче атнада сөйләп бетербез, әлеген әйдәге саның жырына көшик. Qaytıp yanlara Sinneğin azlarına uralam Sinneğin işin yaşayım Sindip sulaşalam Durmuş yıllarında menge yeneşe kalam Sinneğin işin yaşayım Sindip sulaşalam Durmuş yıllarında menge yeneşe Xuday tigizi verene Singa min rahmetli Bigberge baxetli Mekhabetimi sinu minga bikte kaderli Singa min rahmetli Bigberge baxetli Mekhabetimi sinu minga bikte kaderli Singa min rahmetli Bigberge baxetli Mekhabetimi sinu minga bikte kaderli Singa min rahmetli Bigberge baxetli Mekhabetimi sinu minga bikte kaderli Mekhabetimi sinu minga bikte kaderli Bikte kaderli Мурат Гайсин bu минутларда 300-ге якын тавыш жия алды. Достлар, мен инде сезгә кем нихәтле тавыш жиганын әйтеп барам. Сез үз күзләрегез белән күрегез, әле менә бит сезнең каршыда таблица һәм беренче урында узган атна уңышын инде кабатларга тырышалар Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Әбитов. Бәлки әле Дилә Нигъматуллина куып җитә алыр. Ай-хай достлар, инде 600-ге якын тавыш жия алыр микәнсең? Вакыт бит һаман да кими бара дисәм, бер дә ялгыш булмас. Достлар, без турдан-туры эфирда эшлибез һәм чираттагы җырчыбыз Зарина Асылкаева шүттән генә Голландия кызы булмыйча калган. Достлар, ул ярты ел дәвамында Голландиядә яшәгән икән. Ләкин Татарстанны туып үскән Әлмәттен сагынып инде кире әйләнеп кайткан. Әйтергә кирәк, кияүдә түгел. Димәк, бойдак егетләр, сезнең барлык шансларыгыз да бар дигәнсез. Әйдәгез әле бергәләшеп Зарина Асылкаевга тавышлар юлдык. Ишеттем исемле җыры.
Вақыт алға бара достар, біз енді бұл минутларда 8 жырны тыңлап уздық, алда таған 2 жыр. Ең гламур жыршы Салават Меңнеханов. Әгер хәтерләсәгез, 2006-7-8 елларда газет битләрендә ул нәкъ менә шушы исем белән чыга иде. Салават Меңнеханов үз стилен булдырган жырчы дисәк, бер дә ялгыш булмас. Ул аның киемендә дә чагыла, жырларында да, хәтта клипларында да чагыла. Элегрәк әле буйдак булган чакта аның жырлары хыялдагы кызларга багышланган иде. Ә хәзер инде дуслар, әлбәттә, иң яраткан кызчыкларына багышлый ул жырларын. Һәм алар айрыша рәхәт һәм үзгә матур. Синең хакта исемле жыр кайнар хитта. Cancel 2084, 2821 is code 6 in Hale. Senin hakta benim barılarım, hıyallarım sende konakta. Allah hoşuk buldum indi sina, Allah hoşuk buldum şınlapta. Senin hakta boşum yılar şeyler, sihirlengen senden yankırda. Sen bulmasan güller şaşka olmay, sen kireksin iken barına. Seni kan ol hıyalamın şını, seni kan ol ümit yıldızı. Seni kakta hisin silimina, aşıklığın damın asuva. Seni kan ol can yarama dava, seni kan ol yürek yarsuva.
Менә шундый бәхетле гаилә үзләренә күзләргенә тимәсен, сездән күп иттереп тавышлар көтеп калабыз Салават Миңнеханов исеменә. Алга таба дәвам итәбез дуслар, һәм соңгы дуэтка да килеп җиттек. Диджей Разикның сез инде Мәскәүдә яшәвен беләсез. Беләсезме, егет зур мегаполиста яшәргә арган. Һәм инде бер авылдан ул үзенә кечкенә генә бер йорт сатып алган татар авылы Рубишкина дип атала әлеге авыл. Һәм инде рәхәтләндереп студиямны да шунда күчердем. Хәзер саунада да мин җырлар иҗат итә алам дип, шатлыгы белән уртаклашты Разик, диджей Разик. Менә Айрат Сафин шушы көннәрдә генә өр-яңа клип чыгарган, көтмимен язларны дип атала ул. Иманым Камил, әлеге клипны без әле Кайнар хитта да күрә алачакбыз. Әлеге әйдәгез бергәләшеп Болгар радиосының милли музыка премиясына дәгъва кылучы җырга күчик. Он җырны да тыңлап үттек дуслар. Онысы да бик шәп матур җырлар дисәм, бер дә ялгыш булмас, ләкин җиңүче берәү генә булырга тиеш. Рекламадан соң белербез. Кайнар хит, Болгар радиосында. 10
жыр, он иң шәп жыр. Ләкин берсе генә дуслар инде җиңү яулашак. Кайсы жыр булыр икән соң, инде хәзер таблицага күз салырбыз да, үзегез барысын да күрә алачаксыз. Димәк, менә алар сезнең җиңүчеләрегез, сезгә ошаган җырчылар ул Гөлсерин Абдуллина һәм Азат Абитов. Икәү исемле җыр бу атаның иң шәп, иң кайнар җыры дисәм бер дә ялгыш булмас. Әлбәттә, әлеге гаиләне ихлас күңелен без тәбрик итәбез. Кадерле дуслар, инде ахырда тагын бер файдалы мәгълүмат ирештерәсе килә. Сез онытмадыгызмы? 28 февраль көнне Ленин мәдәният сараенда Кышны озатабыз бергәләшеп, һәм инде концерт шулай дип аталады. Кышны озату. 18 сәгать 30 минутта башланачак, һәм шуны да онытмагыз дуслар. Без әлеге концертны инде әлбәттә телевизорга да төшерәчәкбез. Шуңа күрә матур итеп киенеп килегез һәм күтәренке кәефне өйдә калдырмагыз. Яшь чикләве 6+. Кадерле дуслар, бүгенгә мин Ләйсән Гарифуллина һәм безнең дус тату иҗат төркеме бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Җырның дәрьясыннан аерылмагыз бит. Җырлар белән күпкә җиңелрәк. Сау булыгыз. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар